Яшерелмей дә торган ярату бу. Ачылмый да торган ярату. Серне сергә кушып серсезлеккә ашкынмый да торган ярату. Бергәлекне көтми сагыну бу. Хыялдагы таңга табыну. Юк, миңа кирәкми ул таңны кулга алып янда калдыру. Каян килеп, кая китәдер таң. Ничек көн итәдер киткәчтен. Бер нәрсә дә аннан сорамадым. Бары сөям диеп эндәштем. Ал нурларга күмелеп яңардым мин. Күзләремнән бәхет сибелде. Җырмың кочагында тирбәлгәндәй. Үзе моңсу, үзе күңелле. Рух язып эзләп килгән җаным бу таңнарда ташып түгелде. Әллә шулай сине иҗат итәм. Әллә иҗат итәм үземне. Баздай тормышымда сәнгать итеп кабул иттем мин бу сөюне.